Инсанымсыз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина Алгатова койбір темалар турында кыскача. 20 тоннадан артык кирәкле йөк шолдан шефлык ярдәменең чираттагы партиясы озатылды. 15 килограммлы шиш икенче шәһәр хастаханәсе табиблары шоллы кешесенең гомерен саклап калдылар. Бүген шолы ветеринарлары кытыру авыруына каршы вакциналар урнаштыра башлады. Ул кыргый хайваннар өчен каралган. Мәсәлән, төлке, бүре һәм башка хайваннар үлемгә китерүче авыруны йоткыручы булырга мөмкин. Ул шулай кеше өчен дә куркыныч. Белгечләр белән бергә безнең тешерү төркемендә бу эштә катнашты. Таблеткалар күренеп тора торган агачлар янына калдыралар. Ашалмаган брикетлар утилизацияләнәчәк, аларны яндыралар. Бүген ветеринарлар кытыру авыруына каршы вакциналар брикетларны яр буе паркында урнаштырды. Ул кыргый хайваннар өчен тәмле булырлык итеп эшләнгән. Шуңа күрә дә белгечләр аларның дөрес кулланышына шикләнми. Ишендә аның капсула ишендә вакцина. Кыргый хайваннар менә шул вакцина брикетны ашаган вакытта силәгәйләренә эләгеп, аларның вакцинасы үтә инде. 3 атнадан соң хайваннарда кытыру авыруына каршы ныклы иммунитет барлыкка киләчәк һәм ул ел дәвамында сакланачак. Бу вакцина кыргый хайваннар өчен каралган. Ветеринарлар белдергәнчә, аны йорт хайваннары ашаган очракта да куркыныч түгел, ләкин чит исләр калдырмас өчен халыктан брикетларга кул белән кагылмауларын сорыйлар. Ул көнне инде арак эчмәскә, тәмәк тартмаска, хуш булар сипмәскә, потому что кыргый хайваннар бик сизгер, ашамаска да мөмкин алар бу приманканы. Перчатка белән эшләргә кирәк обязательно. Ветеринарларга кытыру авыруына каршы вакцина белән 4000 таблетка таратырга кирәк иде. Брикетларны Минзәлә районы белән чиктәш урында Түбән Кама милли паркында калдырдылар. Бу атнада әлеге эшләрне тәмамлау планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 20 тоннадан артык кирәкле йөк шолдан шефлык ярдәменең чираттагы партиясы озатылды. Традиция буенча чара мәйданда узды. Анда администрация вәкилләре, актив шололар, хәрби хезмәткәрләр катнашты. Кайбер волонтерлар белән хезмәттәшебез аралашты. Рауф Низамеддинов йөкне озата бара. Хәрбиләргә ул 2022 елның ноябрьнән бирле ярдәм итә. Волонтерлардан ярдәмне Кама буе районнарыннан җыя. Моннан тыш ул ярдәмне махсус хәрби операция зонасына да үзе илтә. Мы сами ночуем в блиндажах вместе с ними, до утра беседуем, как говорится, это вообще отдельный разговор. Встречают нас, конечно, с радостью, мы потому что переписываемся, и вот это всех уж конкретно, ребят уж мы уже, как говорится, всех на лицо знаем. Махсус хәрби операция башланганнан бирле бу инде юбилей 35-нче тапкыр шефлык ярдәмен озату. Йөк составында блиндажлар өчен пиломатериаллар, азык-төлек һәм башка кирәкле әйберләр бар. Башкарма комитет җитәкчесе Чаллы йөк ташучыларына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Они у нас были всегда самые сильные. Я тоже немного был связан с этой отраслью. Я могу вам сказать, что грузоперевозчиков Челнов всегда боялись все. И те, кто находится рядом с нами, и те, кто были конкурентами, но мы всегда всех побеждали, и в этом направлении тоже. Шулай Фарид Салахов сугышчыларга ярдәм күрсәтүче актив шоуларга да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Через народные сети мы туда отправляем сети, а оттуда нам готовые отходы с фабрик нам присылают. Мы с них плетем обратно сети, то есть с отходов. Ну и это... Что еще? Машина полная, груженная, обратно приходит. У нас вот такой настрой уже. И каждую неделю. На этой неделе снова отправляем 2 партии чак-чака. Это очень большую партию. Команда Мадина, ее команда, делаем. У нас 9 человек в команде. Вот дома готовим такой, изготавливаем чак-чак и отправляем нашим ребятам. Они просят только сладкое. Нам, говорят, соленое не надо. Говорят, вот сладкое для чая, вот, чтобы они почувствовали вкус дома. Хәрби махсус операция зонасына 2 миллион сумлык гуманитар ярдәм төялгән 2 машина китте. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Аралаштылар, гуманитар ярдәм тапшырдылар. Чаллы волонтерлары, укытучы һәм аю кушаматлы хәрби хезмәткәр белән очрашты. Ватанны саклаучылар калага активистларга рәхмәт белдерү, шулай ук рәхмәт хатлары тапшыру өчен килгән. Очрашу китапханәләренең берсендә узды. Анда безнең тешерү төркеме дә чакырылган иде. Держите, выбирайте, кому какой. Это Ту-41 у нас. Передали вам такие сувениры на память.
Укытучы һәм аю кушаматлы хәрби хезмәткәрләр үз шатлыкларын яшерми, алар чираттагы чебурашкаларны алды. Алгы сызыкта буенчыклар ватанны саклаучының талисманнарына әйләнгән. Алар анда 2022 елдан бирле өлешчә мобилизация барышында чакырылганнар. Аю Брянстан, укытучы Вологдадан. Алар хәзер бергә хезмәт итәләр һәм ватанны саклыйлар. Пришли, повестку принесли, ну как-то мне, знаете, стыдно. У меня все уже эти, и отец там где-то был, и брат родной в Чечне был. А как я вот не пойду? Меня не поняли. Работал водителем-дальнобойщиком, место на работе сохранилось. Вот, на СВО попал, как пришел повестка на работу. Ну и все, пошел, как и все. Смысла нету прятаться. Настрой хороший, боевой. Ждем победы. Без нее никуда. Җиңүне якынайтырга чолы волонтерлары да булыша. Нәкъ менә алар белән хәрби хезмәткәрләр шәһәрнең бер китапханәсендә очрашты. Активистлар арасында 11 яшьлек Әмир Гадилшин да бар. Ул берничә ел дәвамында ватанны саклаучыларга ярдәм күрсәтә. Менә хәзер дә алар өчен чираттагы посылкасын әзерли. Бу тартмада бөтенесен тәмле әйбер җыйдым. Чәй, компот, печенье һәм тәмле әйберләр җыйдым. Подарки дали с работы, мне дали, мужу, еще откуда-то ему подарки. Да, подарок мэра там что ли какой-то. Ну, в общем, набралось их 5 штук этих подарков, и он сказал, что он хочет это все отвезти для передачи мальчишкам на, ну, как бы на СВО. Потому что говорили о том, что им сладкое там требуется, он говорит, им нужнее. Башка волонтерларның да фикерләре шундый калгысызлыкка, алар инде кабачкидан компотлар да җибәргән. Им на Масленицу блины отправляли, солянку отправили, картошку с мясом отправили, вот в реторт-пакетах. Шулай ук хәрбиләрнең балаларына да ярдәм күрсәтелә. Китапханәдә алар өчен төрле чаралар һәм бәйгеләр оештырыла. Хәрби махсус операциядә катнашкан сугышчыларыбызның балалары тоже безнең конкурсларда катнаша. Менә күптән түгел генә безнең булып үтте әниләр көненә. Хәрби хезмәткәрләр волонтерларга ярдәм өчен рәхмәт белдерделәр. Аларга рәхмәт хатлары тапшырдылар. Шулай ук чәй өстәле артында бергәләшеп аралаштылар. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабизей, Яңалыклар. 15 килограммлы шиш икенче шәһәр хастаханәсе табиблары чаллы кешесенең яман шишен алды. Баштан пациент ярдәм сорап 5-нче шәһәр хастаханәсенә мөрәҗәгать итә. Анда аңа кан салалар. Аннары Чаллыны республика клиник онкодиспансерына җибәрәләр. Икенче шәһәр хастаханәсенә ул уртача авырлыктагы хәл белән эләгә. Наталья Криштоф белән хезмәттәшебез очрашты. Хәзер Наталья Криштоф үзен яхшы хис итә. Ул онкодиспансерда дәвалану уза. Пациент икенче шәһәр хастаханәсенең медицина хезмәткәрләренә бик рәхмәтле. Әлеге учреждениегә кергәндә ул авыр сулыш ала, авыр хәрәкәтләнә башлаган була. Ише һәм аяклары шишүдә хәлен катлауландырган. Начала кружиться голова сильно. На работе я это замечала все. И не пойму, думаю, что случилось. Пошла сдавать анализы. У меня гемоглобин показал 50 всего лишь, при норме 135. Вот. Мне сразу начали делать обследование, все такое, почему у меня гемоглобин такой низкий. Оказывается, то, что у меня на яичнике кисты. Икенче шәһәр хастаханәсенә кергәндә Наталья Криштоф 150 килограмм була. Хастаханәдән чыкканда 85 килога кала. Зур шишне алу буенча операция 4 сәгать дәвам итә. Табиблар сүзләренчә, үз катлаулыклары да була. Кровотечение. Потому что в связи с крупной опухолью соответственные сосуды были кровоснажающие, эта опухоль довольно-таки крупных размеров, диаметра имеется в виду. Аларның диаметры 2 бармак үлчәме кадәр була. Норма буенча аналык артериясе 4 мм булырга тиеш. Моннан тыш пациентка 2 литрга якын кан салырга туры килә. Операциядан соң да Наталья Криштофның тернәкләнү вакыты гади генә булмый. Ранняя активация необходима была в послеоперационном периоде в связи с тем, что сохранялись отеки на нижних конечностях и на передней брюшной стенке. 15 килограммлы шиш вакытында тикшерелмәү вакытны сузу аркасында ди табиб-хирург. Шуның өчен дә табиблар диспансерлаштыру узарга киңәш итә. Тикшеренүләр вакытында яман шишләр еш кына башлангыч стадияда ачыклана. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Гель для стирки 449,90. Это победа.
В семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Цены от производителя с 14 по 20 апреля. Челны ТЦ Грин, остановка Глобус. Получите деньги от 3000 до 10 миллионов рублей в КПКГ «Господдержка». Оставьте заявку, дождитесь решения и получите деньги. Набережные Челны, улица Академика Рубаненко, дом 6. Телефон 99 96 42. Работаем 14-й год. Варикоза нет в Набережных Челнах. Дни здоровья. Прием флеболога под контролем УЗИ всего 1000 рублей. 25 38 25.